MTV. Сәлем, бүгін сіздің білән янәдән мин, Зульфия Гыйльметдинова һәм Яшьлек тавышы. Бүгінгі тапшыруыбызның темасы ул ел фасыллары. Біз кешеләр җәй кышны сагынабыз, кышын җәйне көтәбез. Әмма яз белән көзне яратучы, сагынучы бармы? Хәзер ачыклыйбыз. Ел фасыллары алмашынган төсле, җырчыларыбыз да алмашынып тора. Альбина Кармышева бүген безнең белән саубуллаша. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Традицион рәвештә премьераны каршы алабыз. Игътибар экраннарга. Санду башылары Sarı mana bu
Эшләмәсәң җәй көне, ни ашарсың кыш көне. Флорид җәй белән кышны ярата. Җәй көне рәхәтләнеп бакчада эшли, ә кышын үзе үстергән яшелчәләре, җиләк-җимешләре белән сыйлана. Бу атнада гүзәл дуэтыбыз лидерлар исемлегенә керә. Каршы алыгыз, Флорид һәм Алсу Гиздатуллиннар сезнең каршыгызда. Әйдә. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең сөю, күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Без булмаган җирдә гөлләр башка, башка төрле сайрый кошлары. Кирәкмәсәң мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Ринат Шигапов безнең тапшыруыбызны дәвам итә. Мин җәйне яратам дип сүзен башлады да, шуның белән тәмамлап та куйды. Җәй дөрестән дә ис киткеч фасыл. Җәй бары 3 ай барса да, ул безне ел дәверендә ашата һәм матур хатирәләре белән җаныбызны җылытып тора. Ринат Шигаповка кайтып, тәүге урынны тапшырабыз. Яшьлекта, без яшьлекта көннәр матурлар иде. Суның яры, ярның талы, кышның кары бар иде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә ям күренми әллә күзләр, әллә көннәр үзгәрә. Сулар килә, турбалардан тал күренми, һич
пайда. Бір емарларға қор көрінмей еш қайда. Яшьлekта біз Яшьлекта кім қадірлі дүнияның, суы ярсыз яры талсыз қышы қорсыз болғанын. Яшьлекта біз Яшьлекта кім қадірлі дүнияның, суы ярсыз яры талсыз қышы қорсыз болғанын. Қазір міне яр қояда, тал қояда, қар қоя. Әллә үзім, әллә күзім, әллә дүния қартая. Әмма қазір не ғажаптыр, не сәбәптір күзләргә. Ям көрінмей әллә күзләр, әллә кімнәр үзгәрә. Әмма қазір не ғажаптыр, не сәбәптір күзләргә. Ям көрінмей әллә күзләр, әллә кімнәр үзгәрә. Яшьлекта біз Яшьлекта күннәр матурлар иде. Әллә күзем, әллә үзем, әллә дөньям үзгәрде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә. Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә. Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Ни сәбәптер күзләргә, ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә, ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә. Табиғат һәр вакыт үзгәрештә. Шуларның иң зурысы ел фасыллары алмашыну. Күзәткәнегез бармы икән? Шулар арасында көз иң матуры. Бу айларда урамнар бик матур. Нинди генә төсләр юганда. Көз билгеләре август ахырында ук сизелә башлый. Агачлар яфракларын куя һәм җир сары юрган белән ябына. Зифаталар, тыныш кына аккан көмеш су. Синең яныга кайтсам, яшьлегемә кайтам. Шуңа күңелләрем яманы су. Шуңа күңелләрем яманы су. Исемдә беренче сөюләр, исемдә беренче көюләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем Яшьлегенең гармонлы кичләрен, сөйгәненең серле күзләрен. Искә төшкән саян сандугач сайравы, сагындырмас микән кемнәрне, сагындырмас микән кемнәрне. Исемдә беренче сөюләр, исемдә беренче көюләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Исемдә беренче сөюләр, исемдә беренче көюләр, исемдә беренче яратам, яратам кадерлем диюләр. Балаларда үсеп җитте, сөю килде хәзер аларга. Сандугачлар тыңлап таңнар аттыралар, безнең яшьлек калган тугайда, безнең яшьлек калган тугайда. Исемдә беренче сөюләр, исемдә беренче көюләр, исемдә
Беренче көйләр исемдә, беренче яратам кадерлем диюләр. Исемдә, беренче яратам кадерлем диюләр. Алсу белән Ләйсән бик тә җәйне яраталар. Кем яратмый инде җәйне? Шулай бит, тәмле хуш исле мәтрүшкәсе, кызарып баткан таңы, җылы кояшы һәм тирә-юньгә ямь өстәп кошлар сайравы зарыгып, сагынып көтәргә мәҗбүр итә. Җәен кызынырга һәм су кыйнырга була. Җәен таң атканчы төне буе урамда йөрергә була. Нәкъ сез җәйне сагынып көткән төсле, без дә сезне атна сайын көтеп алабыз. Түрләребез сезнеке. Татьяна Ефремова зарыгып язны көтеп ала. Яз минем өчен яңа сулыш ди ул. Без гомумән бәхетле кешеләр. Безнең төрле ел фасылларын татып карарга мөмкинчелегебез бар. Һәм без моны аңлап һәм кадерен белеп яшәргә тиеш.
Татьяна Ефремова bizning ekranlarımızda. Gülüm akşanın şeşkeleri Gözlerimde sihirli Ezlim dalalmin Yürek kadar secitli Seydiresen, giydiresen Seydiresen, giydiresen Otan alıp, suya salıp Hislerimde sönülür Yol taptı berragine Yüreğimiz gelene Bari seni yepkene Seydiresen, giydiresen Seydiresen, giydiresen Otan alıp, suya salıp Gönlüme yemi biresin Ömrümne bağışladım Daraldı sağışlarım Seni görgen günden birle Eğlendi bir başlarım Seydiresin, giydiresin Seydiresin, giydiresin Otan alıp, suya salıp Yüreğimde yaşadesin Seydiresin, giydiresin Seydiresin, giydiresin Otan alıp, suya salıp Yüreğimde yaşadesin TMTV telekanalının sosyal şilterleri sizning işinişli. Instagram, Vkontakte, resmi sayt, biride yangi haberler, otna sayın şep bo'laklar ham siz yaratgan jırlar. Yaşanmagan kunlarga da Sen azir yog'ilirga Baxit, baxit, menim baxit Sen azir topilirga Topilirga Ko'zim bilan ko'rmasam da Borlig'ini tuyaman Baxit degan tog'sim sizga Men o'zimda siyaman Ko'zim bilan ko'rmasam da Borlig'ini tuyaman Baxit degan tog'sim sizga Men o'zimda siyaman
Улап яши мені бүгін, мені бүгін. Көзім білем көрмәсем да, барлығымны тұямын. Бәхет деген тылсым сөзге мен өзімді сыямын. Бәхет деген bu тылсымны мин әзір үләшірге. Рәхмәтлімін Құдайыма, күш бергенге яшәргә, яшәргә. Күзім белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет деген тылсым сөзге мен өзімді сыямын. Күзім белән күрмәсәм дә, барлығыңны тоямын. Бәхет деген тылсым сөзге мен өзімді сыямын. Бәхет деген тылсым сөзге мен өзімді сыямын. Мен өзімді сыямын. Яш талантыбыз, инде күпчелек кызларның йөрәкләрен яуларга өлгергән җырчы егетебез Искәндәр Шакиров бүген янәдән зур уңышларга ирешә. Ел фасылына килгәндә ул бик тә көзне ярата икән. Көз һәр кешенең күңелендә төрле хисләр уята. Кемдер алтын сары төскә күмелгән вакытка ихластан сөенә, бу айларда үзенә илһам, көч ала, ә кемдер көзләрдә сагышка бирелә, хатирәләрдән ясына чума. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Ә беләсезме, көзне нәрсә белән тагын да ямьләндереп җибәрергә була? Әлбәттә, Искәндәрнең моңлы тавышы белән. Күзләремә минем карап, якты утларны син яндыр. Янарыңа ачып барам, каршы ява миңа яңгыр. Җил авылга бирешмичә, атлыйм алга сиңа таба. Яуган яңгыр бөртекләре, җирдә елга булып ага. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Күрер өчен бер минутка, сөяр өчен тик бер мизгелгә. Йөрәгемне салма утка, киләчәктә булыйк без бергә. Adımlarım sanıy Көзге җилләр баштан сыйпап, чәчләремне артка тарый. Күз алдымда бөтен дөнья, ләкин барам сиңа таба. Бирешмичә, абынмыйча, мин барыбер сине табам. Күрер өчен бер минутка, сөяр
үшін тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Көрер үшін бір минутқа Сүйер үшін тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Бір минутқа, бір минутқа, бір минутқа Bir minutka, bir minutka, bir minutka Bir minutka Көрерішім бір минутқа Сүйерішім тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Көрерішім бір минутқа Сүйерішім тек бір мезгілге Ерегімді салма ұтқа Келешекте болайық біз бірге Ие. Yarım iki tweetle. Haydi tertip güne montaj bitkeş veririz. Алдағы жыршыбыз да яңа хисләр уятучы язны ярата. Яз мине илһамландыра, яңа җырлар иҗат итүгә этәрә һәм мәхәббәт хисләрен яңарта ди ул. Дөрестән дә яз көннәрендә яшәргә яңа көч барлыкка килә. Салкыннар артта кала һәм табигать уяна. Биредә Динара Ульданова без татарлар дип аталган музыкаль композициясе белән. Иләргә таралган безнең татар милләте саклаганнар үз телен, аңлап аның кыйммәтен. Күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз, туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз. Туган илем Татарстан, горурлык белән әйтәм, якты булыр киләчәк. Татарлар булса бердәм, ишетсеннәр барсы да, без булдырабыз без бергә. Якты булыр киләчәк. Татарлар булса бердәм, ишетсеннәр барсы да, без булдырабыз без бергә. Без булдырабыз бу эшләр, яхшырсын өчен тормыш. Бердәмлектә безнең көч, читтә калмаска тырыш. Күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз, туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз. Туган илем Татарстан, горурлык белән әйтәм, якты булыр киләчәк. Татарлар булса бердәм, ишетсеннәр барсы да, без булдырабыз без бергә. Якты булыр киләчәк. Татарлар булса бердәм, ишетсеннәр барсы да, без
birge Yaktı bulları kileşek Tatarları bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz bulurabız biz birge Yılның ең көтілген вақиғасы. Грандиоз шоу, тіке программа, таңылған жыршылар, яңа йылдызлар, шын хислер, сіз яратқан жырлар. 20 август ТМТВ телеканалында ТМТВ премиясы. Қойнар бұлашақ, қарамыша қалма. Bu dünyada
Һәр ел фасылы үзенчә матур, үзенчә мөгъҗизалы һәм серле. Аларның һәрберсе үз хатирәләрен йөртә һәм үзенчә яраттыра. Сез дә һәр мизгелнең рәхәтен тоеп, ямьлелегенә сокланып, яратып һәм яратылып яшәгез. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән бүген булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.